Мирас журналына мине чакырдылар да, менә шушы Безнең илне әйдә бастырып чыгарыйк әле, халык та белсен дигән сыман инде. Мин э, килдем монда, әйбәт кенә эшләде. Хәзер шуннан соң миңа берничә журнал биреп кайтардылар. Өйгә кайткач, мин боларны кызыксынып кына караштыра башлаган идем. Гаҗәеп журнал булып чыкты. Менә аның берсе бүгенге көндә дә минем кулымда. Ул бик матур эшләнгән. Иң мөһиме, шундый эчтәлекле монда мәкаләләр. Ул поэзиягә кагыламы, тарихка кагыламы, көнкүрешкә кагыламы, бөтен яктан карасаң да, мин гаҗәпләнеп калдым. Мин әйтәм, барсам, тагын мин әйтәм, Мираска. Э, мине әле анда чакырганнар иде, менә бүген мин монда килдем. Мин әйтәм, обязательно мин бу журналга мин әйтәм, язылып кайтам. Һәм мин бүген чынлап та бу эшне эшләдем. Һәм дусларым, сезгә дә менә мин моны теге туктал менә Мирас журналын алыгыз инде дип үтенеп әйтүем түгел. Бу чынлап та бик матур, гаҗәеп журнал. Әле мин аның барлыгын да белмим икән. Без күп нәрсәне белмибез, кызыксынмыйбыз. Гаҗәп журналларның берсе. Рәхәтләнеп укыйм менә бүгенге көндә.